Исәнмесез, хөрмәтле укучылар! Татарча онлайн мәктәптә чираттагы физика дәресенә рәхим итегез. Узган дәрестә без сезнең белән сөйләшеп үткән идек сыйыклыкларда һәм газларда басым күренешләре турында. Бүген әйдәгез шушы сыйыклыкларның һәм газларның аларга батырылган җисемнәргә ничек тәэсир итүләрен карап үтик. Сезнең бәлки үзегезнең тормыш тәҗрибәсеннән дә сизгәнегез, күзәткәнегез бардыр. Гади һава шартларында күтәрергә авыр булган җисемнәрне суга тыгып күтәрсәк, аны күтәрү җиңелрәк кебек тоела. Бу хәл нәрсәдән шулай килеп чыга икән соң? Суга батырылган гади цилиндрны карап үтик. Аңа су һәр яклап басым ясый. Шул ук вакытта без әйтә алабыз, цилиндрга ян яклары буенча ясалган басым бер-берсенә каршы юнәлештә булу сәбәпле бер-берсен юкка чыгаралар. Ә инде цилиндрга өске яктан һәм аскы яктан ясалган басым, алар бер-берсенә тигез түгел. Һәм әйдәгез шушы басымнарны җентекләбрәк карап үтик. Экраннарга игътибар итик. Суга батырылган цилиндрга өске яктан һәм аскы яктан F1 һәм F2 көчләре тәэсир итә. Һәм нәтиҗәдә суга тәэсир итүче этү көче шушы көчләрнең аермасына тигез, ягъни F2 көче тигез була, F2 алабыз F1. Биредә китерелгән F1 һәм F2 көчләрен без алдагы дәресләрдә өйрәнелгән басым формулалары белән тасвирлый алабыз. Ягъни көч ул басымның таяну мәйданына тапкыр чыгышына тигез. Шул ук вакытта без суның H1 һәм H2 биеклегендә ясаган басымнарын да тасвирлый алабыз. Һәм тагын бер мөһим шарт, безнең цилиндрның өстәге мәйданы һәм астагы мәйданы S1 һәм S2 алар үзара тигез, аларны S дип билгелибез. Һәм әйтелгән искәрмәләрне исәпкә алып, без этү көченең ничәгә тигез икәнен формулалар аша сезнең экраннарда күрсәтелгәнчә исәпләп чыгара алабыз. Экраннарда китерелгән исәпләүләрдән һәм сары төс белән билгеләнгән формуладан без күрә алабыз, сыйыклыкка батырылган җисемгә тәэсир итүче көч шушы җисем күләмендә этеп чыгарылган сыйыклыкның авырлык көченә тигез була. Әйтелгәннәрне тагын бер кечкенә генә тәҗрибә ярдәмендә исбатлап китик. Экраннарга игътибар итсәгез, сез анда күрә аласыз 7 килограммлы җисемне суга батырганнар. Нәтиҗәдә 2 килограмм массалы су агып чыккан. Шул ук вакытта үлчәүнең күрсәтүе дә 2 килограммга кимегән. Ягъни 7 килограммлы җисемгә 2 килограммга тиң булган этеп чыгару көче тәэсир итә. Нәтиҗәдә үлчәү җисемне 7 килограммлы итеп түгел, ә бәлки 5 килограммлы итеп күрсәтә. Әлеге тәҗрибәләрдән без тагын бер нәтиҗә ясый алабыз. Җисемнәргә тәэсир итүче этеп чыгару көче һәрвакыт бу җисемнең авырлык көченә капма-каршы юнәлештә тәэсир итә. Шул ук вакытта сыйыклыкка батырылган җисемгә тәэсир итүче этеп чыгару көче шушы җисем күләмендәге сыйыклыкның авырлык көченә тигез. Сыйыклык яки газга батырылган җисемне этеп чыгару көчен Греция галиме хөрмәтенә Архимед көче дип атыйлар. Экраннарда сез күрә аласыз Архимед көчен исәпләп табу формуласын. Ул тигез була G тапкырланган сыйыклыкның тыгызлыгы тапкырланган сыйыклыкка яки газга батырылган җисемнең күләме. Шуны да искәртеп үтик, бу формулада тулысынча җисемнең күләме түгел, ә аның никадәр өлеше сыйыклыкка батырылган, нәкъ менә шул өлеше генә исәпкә алына. Шулай итеп, хөрмәтле укучылар, әгәр дә берәр җисемне сыйыклыкка яисә газга батыралар икән, әлеге җисемгә ике төрле көч тәэсир итә. Беренчедән җисемнең авырлык көче һәм ул аска таба юнәлгән, ә икенчедән инде Архимед көче һәм ул җисемне этеп чыгарырга омтыла һәм ул инде өскә таба юнәлгән, авырлык көченә капма-каршы юнәлештә була. Һәм әлеге ике көчнең үзара нинди чагыштырмада булуына бәйле рәвештә җисем батырга мөмкин, йөзәргә мөмкин һәм калкып чыгарга мөмкин. Җисем бата, әгәр дә аның авырлык көче Архимед көченнән зуррак булса. Әгәр дә Архимед көче зуррак булса, җисем калкып чыгачак. Әгәр дә бу көчләр үзара тигезләнеш хәлендә булса, җисем тулысынча суга күмелеп батачак, ләкин ул төпкә китмәячәк, ә бәлки йөзеп йөри торган була. Суда йөзгән җисемнең калкып чыгу күренешен дә җентекләп күзәтеп үтик. Бу очракта нинди хәлләр күзәтелә? Ягъни җисем тулысынча баткан вакытта Архимед көче авырлык көченнән зуррак була. Шуның нәтиҗәсендә җисем өскә таба хәрәкәт итә. Һәм җисем су өслегеннән калкып чыкканнан соң, аның суга күмелгән күләме кими. Нәтиҗәдә җисемгә тәэсир итүче Архимед көче дә кими башлый. Һәм Архимед көче авырлык көче белән тигезләшкәннән соң, җисем инде су өслегендә йөзеп йөри башлый. Ягъни бу халәттә безнең авырлык көче белән Архимед көче үзара тигезләнеш хәлендә булалар.
Батырылган җисемнәрнең сыйыклыкларда батуларын яисә калкып чыгуларын аларның тыгызлыклары чагыштырмасы белән дә аңлатып бирергә мөмкин. Батырылган җисемнең тыгызлыгы сыйыклык тыгызлыгыннан зуррак булса, җисем батачак. Әгәр дә җисемнең тыгызлыгы сыйыклык тыгызлыгыннан кечерәк икән, ул инде калкып чыгачак. Әлеге кагыйдә эшли үзара катышмый торган сыйыклыкларны берләштергәндә дә. Бу очракта тыгызлыгы зуррак булган сыйыклык савытның аскы ягында урнашачак, ә инде тыгызлыгы кечерәк булган сыйыклык савытның өске ягында урнашачак. Бу хәлне сез күзәтә аласыз, әгәр дә бер үк савытка сыек май белән су салсагыз. Вакыт үтү белән бер сыйыклык өскә таба чыгып урнашачак, ә инде икенче сыйыклык савытның астында урнашачак. Бу тәҗрибәне сез үзегезнең өегездә дә башкарып карый аласыз һәм шул мизгел белән әйдәгез дәресебезнең практик өлешенә дә күчик.